Казан татарларының авыл йортлары архитектур бизәлешен урта Идел буйларының борынгы чырлары Идел буе Болгар дәүләте Казан ханлыгы сәнгатен өйрәнгән сәнгать белгече архитектор Фуат Вәлиевнең тууына 100 ел. Шул вакыйга уңаеннан Казанда милли сәнгать торышына кагылышлы фәнни чаралар үтә. Бүген конференциянең беренче көне. Бу хакта тәфсилләбрәк Татар информ агентлыгында узган матбугат очрашуында хәбәр ителде. Төштән соң инде музейда аның күргәзмәсе ачыла, әтинең эшләре белән һәм безнең хәзерге көндәге гамәли көнкүреш сәнгатьтә эшләүче рассамларның һәм түгәрәк өстәл була. Хәзерге көндәге сәнгатьнең нинди проблемалары бар дип. Беренчедән әйтәсем килә, менә шундый зур шәхесләрнең безнең мәдәнияткә, фәнгә зур өлеш керткән шәхесләрнең исемнәре мәңгеләштерү, ул минемчә ул безнең әхлакый бурыч.